Мөсим Ирек скверында һава десанты гаскәрләре көне уңайыннан узган чарада район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов катнашты. Бәйрәмгә кунак булып Әлмәт, Йоршаулы шәһәрләреннән, Чиләбе өлкәсеннән дә десантчы егетләр кайткан иде. Десантникар районда где-то шул булай без белгән инде картлар белән шутлаганда 200 генә бар инде. Күбесе уже чыкмый, картлар инде алар, бабайлар да бар. 80 яшьлек бабайларның да килүче бар монда. Он десантник, он молодой, что старый, он всю жизнь десантник. И десантник не кишердейсіз, он жесткий воспитание, да, жесткий манерный и очень воспитанный кишерлер. Мында ел сайын келем, как к себе домой. Минем служак мына шат келе, бірге служиттік муслимники. Шуңа как бы постоянно мында инем, каждый праздник. Как к своим приезжаю. Мы рождены, чтобы прыгать. ВДВ она шуңа инде, как бы воздушно-десантные войска же. Они без парашюта никак. Бәйрәм елда районыбыз һәм шәһәрләрдән кунак булып килгән десантчыларны берләштерә. Әлеге гаскәрләр хаклы рәвештә Россия армиясының элитасы булып санала. Бәйрәмгә кунак булып чакырылган локаль сугышлар ветераннары оешмасы җитәкчесе Данил Госманов бу чарага буш кул белән килмәгән иде. Десантчы райондашыбыз Мөсим егете Ринат Җәлилов кораллы көчләргә 100 ел ордены белән бүләкләнде. Мен служиттем хәзер Ивановода, Свирская 299-й полк, 98-я. Хәзер юк инде ул безнең 290-й полк Украинада калды, үзендә калды. Хәзер 217-й Ивановода. Мин үзем сикердем, где-то 18-19, точно әйтә алмыйм. Безнең вакытта бит ул сикерү күбе, хәзер генә ул. Бер ел служиттәләр интернет дигәндә сикерәләме, юк икән белмим дә дигәндә. Біз үзебез парашютны җыядырык, үзебез укладывать ядырык, үзебез сикерәдерик дигәндә. В первую очередь хочу поздравить сегодня, в этот прекрасный день, всех от имени Челябинска. Хочу поздравить Татарстан сегодня с этим хорошим днем. Ребят, парни, всех вас поздравляю. Всего вам самого наилучшего, здоровья, тем более в этом самое нехорошее время, видимо, для нас. Еще раз поздравляю. Һава десанты гаскәрләрен канатлы пехота, зәңгәр биритлар дип тә йөртәләр. Ләкин бездән башка беркемдә принципы буенча яшәүчеләрнең көче, батырлыгы үзгәрешсез кала. Һава десанты гаскәрләре вәкилләре матур традиция буларак мәңгелек ут янындагы билгесез солдат һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.